Сәлам, хәерле көннәр. Сәлам, ни хәлләрегез бар? Үткән бәйрәмнәр белән, э, теге бүгенге бәйрәм белән гает бит инде безнең э, өч көн дәвам итә. Шуңа күрә э, бөтен Болгар радиосын һәм аның тыңлаучыларны, тамашачыларны котлыйбыз. Рәхмәт, бик зур Ураза гаетләре мөбарәк булсын. Рамазан Айлары мөбарәк булсын. Бәйрәме белән котлыйбыз. Я ничек соң инде ураза айлары, Рамазан айлары сизелмичә генә үтеп киткән шикелле, әйме? Шулай кебек шул тоелды, чөнки теге ничектер җиңел генә шундый үтеп китте, бик эсселәр дә булмады, Аллага шөкер. Һәм дә инде бу айны сагынырбыз, менә ел саен көтеп алабыз һәм инде аннары узып киткәч сагынабыз, сагынырлык ай безнең өчен, һәммәбез өчен дип уйлыйм инде. Э, бүген бит әле тагын э, әйтик, светский тормышта дини бәйрәмнән кала тагын бүген бит әле 25 май ул э, чыгарылыш соңгы кыңгырау көне. Сезнең нинди хатирәләр бар әлеге көн белән? Мәктәп еллары бит инде артта калды. Тик шулай да 25 майны Ничек искә аласыз менә мәктәпне, мәктәп белән саубуллашу мизгелләре әле дә күңелегездә сакланамы? Мәктәпне искә төшерәбез. Мин, минем мәсәлән, соңгы звонок булмады. Мин 9 класстан соң Казанга киттем укырга, музыка училищесына укырга кердем. Һәм инде менә 11 класслар кебек шулай иттереп матур киенеп, соңгы кыңгырауларны ишетеп, андый минем бәйрәм юк иде. Гөлназ, минем дә шулай ул. Минем дә шулай. Тугызынчы э, классны бетереп, э, техникумга кердем, аннары Казанга килдем музыкальный училищега, аннары финансовыйга, шуңа күрә гомер буе шулай студент булганбыз. Димәк, э, бу 25 май соңгы кыңгырау бәйрәме сезнең өчен бәйрәм түгел. Бәйрәм инде, бәйрәм ул бит инде барыбер э, безнең балаларыбыз, менә безнең балаларыбыз үсә төшкәч, Алла бирсә, алар белән бергәләшеп шатланырбыз, сөенербез. Эх, мәктәпне бетердек дип. Э, э, алтын медальләргә булсын иншалла. Амин, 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 амин. Гөлназ, Вәли, карагыз әле, менә бу мәхәббәт дуэтына кадәр килеп җиткәнче, моның хәйран гына юл үтелгән, хәйран гына тарихы бар. Э, Гөлназ, әле мин сине хәтерлим. Э, безнең яшь чаклардан теге Сандугач керде күңелгә фестивальләре әйме. Э, аннары сольный җырлау, Вәли синең инде шулай ук тарихы бай бу юлга килеп җитүнең Казан егетләре, аннары Раян төркеме. Раян төркеме, әйем. Шуннан соң инде менә э, сольный җырларда бик теге сусатып кына килеп чыкты бу мәхәббәт дуэтым. Әйтик теге никах көне, никах көне безнең әймә Вәли Гөлназ дуэты һәм күпмедер пауза, шуннан соң мәхәббәт дуэты һәм шулай ук э, туй мәҗлесенә багышланган, никахка багышланган җыр. Э, ни өчен менә нәкъ менә шулай никах җырын кабатларга булдыгыз тагын? Ә, әйдә әйтә дисең. Ну, никах көнен кабатларга булдык дисезме? Менә без башланда бит инде никах көне. Ул җыр махсус теге тамашачылар өчен язылган дип әйтә алмыйм. Ул безнең махсус кунакларыбыз өчен, безнең туйга килгән кунаклар өчен Ә сез язылган ничә җыр. ел бергә? 15 елга якын. 15 ел. 15 ел. Вәли Гөлназ, ә бу җырны үзегезнең туй мәҗлесенә язылган дип әйтсәгез дә, бу җыр бөтен э, заманасында бөтен татар гаиләләренең туган көнендә яңгыраган җыр булды. Әй, Аллага шөкер, үзебезнең дә исебез китте, әмма дә ләкин без бик моңа шатбыз, сөенәбез һәм инде э, һәрбер э, туйда э, уйнаткан бу җыр булса инде һәрбер бәйрәмдә, туйларында бу җырны ишеткәч безнең күңелләребез җылынып, җылынып китә инде, рәхәт булып китә инде. Үзебезнең яшь чаклар искә төшә. Ә инде бүгенге көндә бу бәхетле никах көне диелгән яңа клибыбыз чыкты. Анда инде без менә 15 ел бергә тату яшәгән гаилә булып һәм инде үзебезнең энеләребезне котлап, үзебезнең анда безнең минем племяннигым туе никахы дип әйтим инде һәм инде без инде олы яшьтән инде теге ничек әйтим инде Тормыш тәҗрибәсенә таянып. Әйе, әйе, инде мондый тәҗрибәле гаилә дип инде аларны котлау, аларга котлау җыры дип әйтим инде. Менә шулай һәрбер яшь гаиләгә. Димәк, бу җырда Тегесе үзегезгә язылган булса, монысы племянникка язылган җыр булып танылып китә инде алайса. Монысы инде безнең яшь буыннарыбызга, безнең яшь э, яшь э, дусларыбызга дип әйтим инде. Мәхәббәт дуэты, мәхәббәт турында җырлар, әйме? Димәк, бу сезнең репертуарында гел менә шундый гына җырлар булачак. Сез э, үзегезнең юлыгызны сайлап алдыгыз һәм башка э, бернинди юл буенча да китмәячәксезме? Юк, э, беләсезме, безнең 2005 елда альбом чыккан иде һәм инде аны мәхәббәт дуэтының берничә җыры, 6-7 җыры шунда тупланды. Ләкин ул җырлар бик халыкка ишетелмәгәндер инде, шул альбомда калган, дискта калган. Һәм инде шуның өчен теге бер җыр белән генә түгел, мәхәббәттән аермасын Ходаем, мәсәлән дә, яңа клибы. Ә хыянәт турында җырлар булачакмы? Хыянәт турында? Белмим. Юк, безнең Уйлап карарга. беләсең ничек. Җыр, җырның бит инде э, якты мәгънәле җыр булырга тиеш, шулай бит инде. Те ниндидер э, начар турында җырлар, әлбәттә, ул халыкка кирәктер. Но менә Ну, безнең бе, бе, без, Тормышта төрле без хәлләр тырышабыз, була. без тырышабыз матур, шундый күңелле э, җырлар э, Күңелгә язарга җылылык китерә тапшырырга торган инде. дип инде, менә шундый, әйеме? Ну, Һәм дә җыр аша инде бит ул шулай ук тәрбияви ысул дисәң дә була. Теге гыйбрәт өчен андый җырлар булса да мөмкин инде, әйеме? Әйе, Шулай. әйе. Һәм инде менә Вәлинең э, җырлары бар. Менә бүгенге э, бәйрәмебезгә багышланган бик күп, э, Рамаданга багышланган бик күп җырлары бар. Шул гыйбрәт дигәннән инде э, без инде халык өчен теге ничек әйтим инде, э, дөньяда төрле хәлләр була. Ансы бездә дә җитәрлек, халыкта да җитәрлек. Нәрсәгә соң ул мәшәкать, нәрсәгә соң ул төрле хәсрәтлеләр? Менә гел теге э, ничек әйтим инде, э, гел яхшылыкка, гел матурлыкка гына карыйсы килә. Шулай бит, шулай күңел. Менә минемчә шулай инде. Мин теге күңел өчен җырлар тыңларга яратам. Әйдәгез әле алайса, шушы якты җырларның берсен безнең тамашачыларыбызга да, тыңлаучыларыбызга да тәкъдим итерсез бәлки? Итәбез, әлбәттә. Вәли, син башлап җибәр, бүген бит инде бәйрәм, шундый вот Рамаданга багышланган. Нинди җыр җырлыйсың? Әйдәгез әле, сусатты сезнең җырлауларыгыз. Ул Коръән иңгән ае, шулай бит инде. Шуңа күрә менә җырлыйсым җырымны Коръән турында булыр. Без яхшы ишетеләбезме теге? Ишетеләсез, әйе. Әйбәт, әйбәт, бар да яхшы. Ярмиям дип куябыз. Вәли, әзер. О, бик җитди әзерләнгәнсез сез. Пока и. Бер-берләре белән шигырь Сөйләшкәндә бөтен гарәп иле Рәсүлебез Мухәммәдкә бер көн Аллаһыдан изге Коръән инде. Үз чорының бөек шагыйрьләре Гаҗәпләнеп гаҗиз калды шул чак. Юк бу сүзләр шигырь генә түгел. Бу Аллаһтан иңгән изге китап, изге Коръән. Күңелләрдә балкый бер изге Коръән. Бер Аллаһтан безгә иңгән изге Коръән. Яшәү өчен бердәнбер юл изге Коръән. Могҗизадан рәхмәттә ул. Бу көнгәчә күп китаплар инде килеп китте, күпме пәйгамбәрләр. Барчасы да Коръән укыр иде. Кабат җирдә яшәтсәләр әгәр, һәр аяте саен искиткеч моң. Һәрбер сүздә анда гаҗәеп бар. Юк бу сүзләр шигырь генә түгел. Бу Аллаһтан иңгән изге китап, изге Коръән. Күңелләрдән акый бер нур изге Коръән. Бер Аллаһтан безгә иңгән изге Коръән. Яшәр өчен бердәнбер юл изге Коръән. Могҗизада рәхмәттә ул. Ишетеләме юкмы? Әфәрин, менә якынрак килеп җырлаганда әйбәтрәк, микрофонсыз булса да ярый. Тик музыка бик ачык ишетелми. Менә, әйтәм бит әле. Алайса шулай итәрбез, яме гафу итеп, ишетелмәсә безне туктатыгыз, яме менә кулны күтәреп, Яхшы, зыянлы түгел, җыр җыр ишетелде. Җыр үзе Вәлинең тавышы ишетелде. Э, иҗат юлы бит инде ул э, шундый э, сикәлтәле дә булырга мөмкин, иҗатта төрле алымнар кулланырга мөмкин. Менә сез менә шушы яңадан калкып чыгу дип әйтик, әлеге дуэтның инде яңа исем белән чыгуыгыз, шушы нинди планнар кертә үзенә менә шушы әйтик яңарыш яңадан башлавыгыз? Яңадан. Без э, хәзерге вакытта яңа җырлар иҗат итәбез. Э, теге менә бер э, клип э, төшерергә э, шундый ниндидер идеяләр эзлибез. Без э, һәрвакыт иҗатта, э, өйдә булсак тамы, бакчада булсак тамы, гел э, Гөлназ белән бергә шул иҗатыбыз турында гел сөйләшеп торабыз. Әйе, һәм дә инде менә яңа җырларга килгәндә, безнең яшь буыныбызга да менә теге яшь буыннарыбызга ниндидер э, җыр э, тәкъдим итәсебез килә. Э, чөнки мәсәлән, менә минем улым, ул инде теге яңа буын җырларын тыңларга ярата. Һәм дә инде безнең барлык җырларыбызны без балаларыбызга тапшырасыбыз килә дип инде әйтүем алай бик ни булыр? Кызым, исәнләш. Исәнләш. Әйе, һәм дә инде менә бүлдереп торыйм әле, э, димәк, минем улым дидем, улым синеке, кызым Вәлинеке алайса? Әйе. Ә, кстати, э, э, безнең бит инде хәдисләребездә дә язылган, малай кешене, ана, ана малай кешене көненә Вәли ничә, 13 тапкыр үбергә тиешме? Ә әти кеше кызын көненә менә менә исемдә түгел, 13 тапкырмы үбергә тиеш. Һәм мин дә кайчан да Вәлидән сорыйм, Вәли, син әйтәм, үптеңме җәннәт бүген әйтәм, ничә тапкыр үптем дип кайчан да аңа әйе, искә төшерәм, төшертәм. Ну, кызлар иркә була инде алар, 13 түгел, 33 тапкыр да үптерергә мөмкин. Әйе, көненә кимендә, кимендә, кимендә. Кимендә. Малай бирешәме соң үптерү үбүгә? Юк инде, нинди үбешү анда. Анда кочаклау дигән дә сүз юк. Бигрәк кыргый инде балакай. Мен, ну, барыбер дә, мен әйтәм, үземчә инде уйлыйм, барыбер дә кайчан да менә теге шул назлылыкны аңа бирәсе килә, чөнки малай булса да, ул бит инде киләчәктә ир кеше, һәм инде хатынына назлы булсын. Менә минем Вәли кебек, Вәлием. Ничә яшь инде балаларыгызга? Балаларыбызга, малаебызга 11 яшь, кызыбызга 5, 6 тула инде, Алла бирсә, иншалла. Э, ни озакка сузмыйча, бәлки тагын бер җыр инде монда хәзер Гөлназ, син җырлыйсыңмы, әллә дуэт җырлыйсызмы? Әйдәгез дуэт җырлыйк. Менә шул теге сез әйткән идегез, никах көне яңа дип инде. Менә шуны җырласак, ничек, нәрсә дип уйлыйсыз, беләсезме? Бик шат булабыз. Әйе, хәзер бит инде самоизоляцияләр бетеп киткәч, туйлар башланыр, иншаллаһ, никахлар башланыр, һәм дә инде бөтенесе инде ашкынып бәйрәм итәселәр киләдер инде. Әйе, һәм сезнең җырны куясылары киләдер туйларында. Ну, тәкъдим итик инде. Әйдә, Вәли, якынрак только китерәбез, мин тотып торам алайса. Әйдә. Кабыз, кабыз инде вакыт китеп бара, узып. Кирәкме? Теләргә кирәк. Очраштык без дөньяны Чәчәк аткан чагында Җырлады күк җиһан. Оялды күзләр, ә йөрәкләр Ашкынып киттеләр, бергә булыйк диделәр. Бәрәкаллаһу ләкүмә вә бәрәкә галәйкүмә вә җәмәгә бәйнәкүмә фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Никах көне. Сынаулар куркыныч түгел, нык инану барында, нык инану барында. Алла сүзеннән чыкмабыз, йөрәк типкән чагында, йөрәк типкән чагында. Бәрәкаллаһу ләкума ва бәрәкә галәйкума ва җәмәгә бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Никах көне. Ә хәзер биибез бергәләшеп. Әйдә әле, Вәли. Якын дуслар һәм туганнар теләкләр теләп туймый, теләкләр теләп туймый. Кулларын кыйблага баглап, Аллаһка дога укый, Аллаһка дога укый. Бәрәкаллаһу ләкума ва бәрәкә галәйкума ва җәмәгә бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Без кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәркемгә. Никах көне. Булдымы ничек монда? Рәхмәт, ишетеләме, юкмы? Безгә бик яхшы ишетелә. Әйбәт, әйбәт. Вәли. Әйе. Кара әле, бу сорауны бирәсе килә инде. Бу сорауны бирмичә булмый инде. Татар татар тамашачысына иң элек танылдың, әлбәттә, Казан егетләре төркеме аша. Ничә ел хезмәт иттең бу төркемдә? Хәзер әйтәм, мин 2000 2000 елда килдем Казанга, шунда ук так кердем шул төркемгә инде, мине алдылар. 2000дә, 2000 елда. Да, е, е. Һәм 9 елга хәтле мин шунда эшләдем, алар белән бергә. 9 ел? 9 ел эшләдем. 10 елга якын хәйран зур вакыт аралыгы дип әйтергә кирәк инде. Һәм Казан егетләре төркемендә үзгәрешләр булганнан соң, сез Азат белән бүленеп башка төркем оештырганнан соң, шулай ук әле хәйран гына күп борылышлар булды бу, үзгәрешләр булды бу төркемдә. Күзәтеп бардыңмы? Гомумән, менә Әлеге төркемнең язмышын, репертуарын? Беләсезме, менә җырларга килгәндә һәм инде төркемнәргә килгәндә, просто әйтеп киләм, әле аннары син җавап бирерсең. Безнең җырлар ул безнең күңел халәте. Менә ничек менә безнең бүген ничек тоябыз, ничек гомерне, ничек тормышны күрәбез, һәм инде җырларыбыз да безнең менә шундый адымнар белән бара дип әйтим инде. Менә элек, 15 ел элек, мәсәлән, мин башка җырлар җырласам, уйлыйм көнем, уйлыйм төнем, мин бит сине сагындым. Шундый җырлар җырласам инде менә әле өйләнешмәгән чаклар, яшь чаклар бит инде. Аннары бераз олыгайгач, балалар тугач инде әни буларак, аннары киләчәктә әби бабай булып инде чәйләр эчеп, шундый җырлар җырлаячакбыз. Амин. Шуңа инде Вәли инде сорауны да онытып бетергәндер инде. Нинди сорау әле? Казан егетләре, Казан егетләреннән шулай итеп. Ну, Казан егетләре булганда бит инде без теге заманча яшьләр өчен шундый танцевальный бит инде безнең төркем иде. Һәм дә аннары без Азат белән башта инде Азат исламны кабул итте, аннары инде ничектер безгә аңлатты, без дә тартылдык, мин тартылдым инде. Анда, анда бит әле бик кызык, анда бар егетләр дә, менә минем исемдә, бар егетләр дә, Артур да, Маратлар да намазлар укып, алар менә гастрольгә йөргәндә шулай итеп, әйме әтисе? Әйе, андый чаклар да булды, без бергәләп намазларны укый идек. Аннары инде безнең шул анда продюсер бар иде инде. Һәм шулай теге ничектер ошап китмәгәнбезме инде шул безгә бит инде хәзер исламны кабул иткәч, мәсәлән, теге төрле шундый ничек әйтик инде Дискотекаларда, мәсәлән, каядыр анда аракы эчә торган урыннарда безгә чыгышларны һәм аларга шул кешеләргә җырлау ул чыннан да исламда тыела. Шулай бит инде. Ул бит инде хәзер секрет, секрет түгел, аны һәр, һәр халык бит инде, татар халкы аны бит инде белә. Һәм инде үзе татар халкының үзенең бит инде гореф-гадәтләре ул менә аракылы туйларда ул булмаган. Һәрвакытта алар үзенең биюләр белән, үзенең теге матур костюмнар белән, теге белмим инде. Әй, һәм шул сәбәпле инде Казан егетләре төркеменнән сез Азат белән аерылып чыктыгыз. Тик сорау икенчедә иде. Менә Казан егетләре төркеменнән аерылганнан соң алдагы язмышын күзәтеп бардыңмы әлеге төркемнең Казан егетләренең? Андагы үзгәрешләрне кызыксынып тордыңмы? Әйе, әйе, мин аларны күзәтеп бардым. Анда чыннан да бик тә теге талантлы егетләр килделәр, яңа состав бит инде. Алар, алар инде үзләре үзенең теге ничек әйтик, изюминкаларын бит инде керттеләр. Яңа тавышлары матур, тавышлары бик бик матур аларның тавышлары. Менә хәзер дә күптән генә түгел бер аларның җырчысы китте бит инде үзе сольный гына. Илнар. Илнар, әйе. Менә шулай иттереп ул группа бит инде үзгәреп тора. Һәм инде менә продюсер дигәч бит инде менә минем исемдә, белмим синең исеңдә, белмә. Әле Вәлиләр җырлаганда аларның продюсерлары әйтә, сез бит инде Казан бабайлары булып барасыз. Теләмим мин Казан бабайлары булырга, әйдәгез Казан егетләр. Һәм инде ул инде аларга төгәл әйтте. Мин әкрен генә алыштырып, алыштырып торачакмын яшь буын, буынны кертеп, дип. Андый бар иде инде планнар. Чыннан да анда бик э, теге минем әйтәсем килми, что миңа анда начар булды. Мин бик күп э, ниләр үземә алдым инде ул төркемнән. Тәҗрибә. Тәҗрибә, ул профессионал яктан инде ул безнең белән продюсер эшли иде. Дуслык Без, яктан. Э, бик профессионал э, эшләдек, күп кенә җырлар яздык. Ә бүгенге көндә аралашасызмы? Артур белән, мәсәлән, Марат белән, егетләр белән аралашып торасызмы? Аралашабыз, аралашабыз. Аралашабыз, ярышып торабыз, теге шалтыратышып, шулай бергә-бергә дусларча тату гына яшибез. Ярар, э, Казан егетләре төркеме инде э, тарихта калды. Бүгенге көндә мәхәббәт дуэты э, һәм мәхәббәт дуэтына тагын репертуарга нинди җырлар әзерләнә? Ну, исемнәрен әйтик инде. Ну, мәсәлән, бер яңа җыр бар, ул атала Ходайдан бирелгән. Ну, мәсәлән, без бер-беребезгә җырлыйбыз, син миңа Ходайдан бирелгән, бүләк. Мин сиңа икебезгә бер бүләк дип җырлыйбыз. Буларак бирелгән. Аннары бар Мөселман кызы диелгән җырыбызга менә яңа клип эшләнде һәм инде Алла бирса, менә бу көннәр, бу көннәрдән бер-ике атна бер ай эчендә менә анда Әйе, бу клипны күрсәтәчәкбез. Ул бар бар татар кызларына, бар мөселман кызларына багышланган клип. Сер булып торсын, аның эчтәлеген сөйләмибез. Димәк, репертуарның күп өлешен алып тора нәкъ менә дини тәрбияви тематика, әйме? Дини дип инде, менә ул дини дип инде, аның хәтле теге зур э, зур әйтелә. Дини түгел, ә менә безнең э, көнкүрешебездә ничегрәк, э, менә безнең безнең уебызда менә ничегрәк булырга тиеш икәнен без инде шул җырларда тырышабыз эчтәлекне бирергә. Ул теге дини дип, мәсәлән, Аллаһ дигәнен Аллаһ булса, менә минем бар җырым Абау я Алла, ул инде халык җыры. Ул борынгы татар халык җыры. Һәм инде аны менә җырлый башладым. Анда нинди? Анда бит инде туган як белән чит илләрдә яшәп, туган якларына кайта алмыйча торган татарлар җырлый торган җыры. Һәм инде алар җырларсың шул җырыңны? Җырлыйм, әйе. Һәм инде ул шул хәтле аларның эчке күңелләрен ача ул җыр, шул хәтле аларга күңелсез, шул хәтле аларга алар шул хәтле сагыналар туган җирләрен, Аллага ялваралар. Я Аллам, чит җирләрдә яшәп.